Бар җирдә дә өйрәнерлек әйбер таба аласың, аны табигать шулай кайгырткан. Бу рәссам, галим, универсаль кеше Леонардо да Винчи сүзләре. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Яңа уку елы белән сезне. Бүгенге безнең программада Башкала белеме, яңа уку елында Казан мәктәпләре нинди үсеш алачак? Планнар бик күп. Казанның 11 дигән гимназиясе нәрсә белән шаккаттырачак? Иң яхшылары арасында беренче. Кайсы Татарстан укучысы ил данын яклады? Татарстанда бердәм дәүләт имтиханында 100 балл җыйган һәр икенче укучы Казан мәктәбеннән быел республиканың 11 укучысы бер юлы 2 фән буенча максималь балл җыйды, аларның 7-се Казан мәктәпләре укучылары. Казан мәктәпләре аларның укыту һәм тәрбия усуллары башка муниципалитет һәм районнар өчен үрнәк булырга мөмкин. Бу хакта сүз яңа уку сезоны башланыр алдыннан августта узган шәһәр педагогик киңәшмәдә барды. Башкала педагоглары нәрсә турында фикер алышты һәм быелга нинди планнар, нинди бурычлар? Бу хакта безнең репортажда. Уку елы алдыннан Казанда мәгариф өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләрнең традицион конференциясе узды. Быелгы чараның темасы мәгариф өлкәсенең муниципаль системасындагы үсеше иде. Конференциядә алдагы елларның казанышлары, бүгенге проблемалар һәм киләчәктә хәл ителәсе мәсьәләләр турында сөйләштеләр. Бүген иң актуаль мәсьәләләрнең берсе белем бирү йортларындагы куркынычсызлык темасы. Моны тәэмин итү өчен Казан шәһәренең бюджетыннан 167 миллион күләмендә акча биреләчәк. Беренче чиратта бу әлбәттә тревога сигнализациясының төймәсе учреждениягә керүнең контроль системасы. Шулай ук 1 сентябрьдән барлык мәктәпләрдә шәхси саклау предприятиеләре булачак. Алар балаларның куркынычсызлыгын тәэмин итәчәкләр. Әлеге хезмәт өчен түләү республика һәм шәһәр бюджетыннан башкарылачак. Ата-аналардан акча түләү алынмаячак. Үзен уку йортларын саклый алам дип санаган теләсәнинди оешмалар эшләмәячәкләр. Әлеге оешмаларның таләпләргә туры килү-килмәве тикшереләчәк. Укыту өлкәсенең тагын бер проблемасы имтиханнарны тапшыру белән бәйле. Мәгариф һәм фән министры Исур Хадиуллин бердәм дәүләт имтихан эшләрен бәяләүдә объективлык, гаделлек булырга тиешлеген искәртте. Алдагы елларда имтихан балларын арттырып кую очраклары булган. Моның белән сыйныф җитәкчеләреннән алып дәүләт органнарына кадәр көрәшергә тиеш дип саный ул. Объективность больше всего необходима для оценивания состояния. Объективлык күбесенчә Россиянең мәгариф күзәтү органы тарафыннан бәяләүгә кагыла. Без процедураның механизмын камилләштерергә тиешбез. Шулай итеп, җитәкчеләр, мәктәпләрнең баш технологлары, завучлар, укытучылар, сыйныф җитәкчеләренең мөнәсәбәтен үзгәртергә кирәк. Имтиханнар вакытында бернинди ярдәм итүләр булырга тиеш түгел. Балаларны бердәм дәүләт имтиханына гына әзерләү яхшы нәрсә түгел. Соңгы 10 елда Казанда 13 яңа мәктәп төзелгән. Әмма башкалада мәктәпләрнең һәм анда укытачак кадрларның җитмәве мәсьәләсе әле дә актуаль кала. Бу укучылар саны арту белән бәйле. Быел 1-нче сыйныфка үткән елга караганда 11 меңгә артык бала килгән. Шул сәбәпле кайбер шәһәр мәктәпләре 2 сменада укытырга мәҗбүр. Быел безнең 19 меңгә якын бала икенче сменада укыячак. Шуны әйтергә кирәк, инде Казан безнең Россиядә мәктәпләрне һәм садикларны төзү мәсьәләсендә иң беренчеләрдән берсе булуына карамастан, инде барыбер балалар арткан саен икенче сменага күчү мәсьәләсе кызганычка каршы кала. Ничә укучының җитмәве түгел сан юк, чөнки кайбер мәктәпләрдә инде без беләбез, укучылар 2 ставкага да эшли, беренче һәм икенче сменага да эшли. Һәм шуны әйтергә кирәк, инде беренче чиратта безгә башлангыч сыйныф укытучылары, икенче чиратта математика, рус теле һәм физика фәннәре укытучылары кирәк. Конференциянең азагында мәгариф өлкәсендәге казанышлары һәм күп еллык хезмәтләре өчен балалар бакчасы һәм мәктәп директорларын бүләкләделәр, рәхмәт хатлары тапшырдылар. Башкалада уздырылган иң яхшы укыту оешмасын ачыклау бәйгесе нәтиҗәсендә 146 номерлы ресурс мәктәбе гран-прига лаек булды. Иң яхшы балалар бакчалары булып 135 һәм 174 номерлы бакчалар игълан ителде. Зур Казан педсоветы яңа күппрофильле 11 лицейда узды. Ул Башкаланың Совет районында урнашкан. Мәктәп 1500 балага исәпләнгән. Лицей 4 юнәлеш буенча эшләячәк: математика, лингвистика, химия, биология һәм гуманитар юнәлештә. Уку йортында укучылар халыкара дәрәҗәдәге сыйфатлы белем ала алачак дип ышандыра лицей директоры. Уку йортында эшләү өчен Санкт-Петербург, Казакстан һәм Түбән Камадан укытучылар гаиләләре белән Казанга күчте. Уку йорты җитәкчесе үзе дә титуллы укытучы.
Яңа уку елында Казанда 2 яңа мәктәп ачылачак. Аларның берсе Салават күпере торак комплексында булса, икенчесе Арт Сити торак комплексында булачак. Соңгысы 11 күп профильле лицей. Безнең мәктәп 1501 укучыга проект буенча салынган. Ләкин гадәттәгечә инде беренче елны укытучылар саны күп булмагач, без бөтенсен кабул итә алмыйбыз. Шуның өчен безнең беренче елны 800 укучыны без кабул иттек. Бүгенге барлык заманча мәктәпләрдә дә белемне күп юнәлешләрдә бирәләр. Мәктәпләрдә гуманитар фәннәр дә, төгәл фәннәр дә көчле дәрәҗәдә укытыла. 11 лицейда да искәртмә түгел. Биредә балаларга күп белем бирү һәм мәктәптән тыш үз үсешен белән шөгыльләнү өчен бай һәм күп кырлы программа әзерләнгән. Безнең төп максат инде бала бөтен вакытны безнең мәктәптә уздырсын, дәресләрне укып кына игә чабып түгел, инде иртәдән бирле кичкә кадәр, чтобы ул монда булды, чтобы анарга монда бик комфорт булды. Шуның өчен дә без 100-га кадәр төрле кружокларны, түгәрәкләрне оештырабыз. Инде безнең төп 4 юнәлеш бар инде, ул спорт, академик, творческий һәм инде лидерский юнәлешләр бар. Инде һәр юнәлештә 20-30 төрле секциялар, түгәрәкләр булачак инде безнең. Лицейның исеме дә юкка гына 11 дип бирелмәгән. Ул мәктәпнең креативлыгын, аның фәлсәфәсен үз иченә ала. Беренчедән инде һәрбер укучы мәктәптә 11 ел яши. 11 ел укый. Шуның өчен инде ул 11 саны шундый бик нумерологик яктан да бик шундый көчле, шундый уңышлы. Һәм инде безнең мәктәпнең философиясында бар шундый бер 4К нигезендә эшләнгән программа, ул креативность, коммуникация, кооперация. Һәм инде без телибез, безнең укучылар шулай, чтобы алар әзер булды тормышта төркемләп яшәргә, эшләргә, аның өчен кирәк шундый синергия. Инде синергия ул инде качан ул 2-1-не бергә куйсаң, ул 2 була. Ләкин кушсаң 2 була. Аларны бергә куйсаң 11 була. Ул шул 11 саны шул синергияны да күрсәтә торган сан. Лицейда туган телне укыту мәсьәләсенә дә җитди карыйлар. Үзенең зур максаты итеп уку йорты республикада татар телен укыту өлкәсендә иң зур эшчәнлекне алып баруны күрә. Татар телен монда заманча сәлам программасы буенча әлеге программаның авторлары укытачак. Татар телен монда заманча сәлам программасы буенча әлеге программаның авторлары укытачак. Туган тел укытылу мәсьәләсендә инде безнең бик ул безнең өчен бик мөһим. Һәм инде минемчә туган телне безнең татар балаларына да, безнең рус балаларына да инде иң мөһим вазифа ул татар телен яраттырырга. Шуның өчен безнең төп максат татар телен сөйләшү, белү дәрәҗәсенә балаларны күтәрү. Киләчәккә зур өметләр баглаган уку йорты өчен сыйфатлы кадрлар җәлеп итүдә бик мөһим. 11 лицейда кадрлар җыюга гаять җитди карый. Укытучыларга карата төп таләп үз фәнеңне белү генә түгел, аны балалардан яраттыра да белү. Мондый кадрларны Казан шәһәреннән генә түгел, Россия күләмендә, хәтта чит регионнардан да эзләгәннәр. Без кадрларны бик төрле җирләрдән җыйдык. Безнең төрле регионлардан да килүчеләр бар. Санкт-Петербургтан килгәннәр бар, Ямалдан килгәннәр бар, һәм бөтен регионлардан килгәннәр бар. Һәм инде Татарстаннан да инде безнең Казандан гына түгел, иң көчле укытучыларны без Түбән Камадан, Ярчалы шәһәрләреннән чакырдык. Мәсәлән, безнең математика укытучысы Казахстаннан килде, Алматы шәһәреннән килде, Ибатуллин Ибрагим Жоржевич. Ул инде аның 12 кеше, 12 укучысы, аның международный олимпиадада җиңүче булды.
Мәктәптә укытучыларга иркенләп укыту, балаларга кызыклы итеп белемне үзләштерү өчен барлык шартларда тудырылган. Заманча уку йортлары әлбәттә техника, технологиялар булуын таләп итә. 11 лицейы бу яктан тулысынча тәэмин ителәчәк. Математика, физика кабинетлары, лабораториялар техникага бай. Монда планшетлар, тачпадлар кайтарылган. Хезмәт дәресләрендә малайлар өчен столяр, слесарь бүлмәләре әзерләнә, кызлар өчен пешерү, тегү студияларында тегү машиналары, пешерү плиталары булачак. Еш Татарстанлы Россия данын халыкара олимпиадада яклады һәм иң яхшыларының берсе булды. Сүз нәрсә турында? Кызыклы тәнәфес дигән махсус сәхифә бездә белерсез. Аны алып баручы Нияз Рахман атна сайын сезне белем дөньясыннан уникаль интернет яңалыклар белән таныштыра. Исәнмесез, мәктәпкә барыр вакыт килеп җитте ниһаять. Кемдер өчен беренче кыңгырау шалтыраса, икенчеләр өчен бу соңгы уку елы булачак. Атна дәвамында интернетта нинди кызыклы яңалыклар бар? Бу хакта алга таба. Татарстан укучысы информатика буенча Европа чемпионатында беренче урынны ала, таныш булыгыз. Әлеге егетнең исеме Ринат Каримов. Ул Россия җыелмасы программистлары командасы составында Европа юниорлары арасында чемпион исеменә лаек була. Шунысын әйтергә кирәк, Ринат ирешкән баллар бар сынакына караганда да югары. Әлеге олимпиадада 107 мәктәп укучысы катнаша, алар 30 ил вәкилләре. Бу уңыш белән без Ринатны чын күңелдән котлыйбыз. Австралиядә яшәүче Джеймс Харрисонны алтын канлы кеше дип йөртәләр. Аңа 13 яшь булганда катлаулы операция вакытында бик күп канын югалта. Малайның гомерен саклап калу өчен 13 литр донорлар каны кулланалар. 18-гә җиткәч, Джеймс Харрисон үзе донор булырга уйлый. Кан кабул итү бүлегендә табиблар анализларыннан шакката, малайның каны сирәк чирү торган антитенчикләргә ия икән. Бу авырлык хатыннарда резус конфликт дигән проблеманы хәл итәргә булыша. Джеймс Харрисон 60 ел дәвамында һәр 3 атна саен кан тапшыра. Аның күрсәткечләре 377 литр. Бабайның үзенә хәзер 81 яшь, шуңа күрә донор булудан туктаган, ләкин аның антитенчикләре 2 миллион хатын-кызга булышкан. Минемчә, бу бабайга һәйкәл куярга кирәк. Киндер-сюрприз уенчыкларын сатуга куйганнар. Интернетта менә шушындай игълан барлыкка килгән. Аның авторы Ольга Гоп бу уенчыкларны 1990 еллардан бирле җыя икән. Аның коллекциясында 3000 киндер-сюрприз уенчыгы бар. Бәясе нибары 800 мең. Сатып алучыларга Ольга ташлама да ясарга әзер. Алуын алырсың, тик менә моның кадәр уенчыкны кая куяргасың? Многих удивляет цена. Все меня спрашивают, а вы не перепутали количество нулей? Нет, я ничего не перепутала, она стоит 800 тысяч, и я думаю, что истинные коллекционеры меня точно поймут. Үзенең чәчен кызганмый. Чиләбе шәһәрендә яшәүче 8 яшьлек Арлана Раимбекова онкология белән авыручыларга шул рәвешле ярдәм итмәкче була. Кыз авырту балаларны күргәч, аларга үзенең чәчен кисеп бирергә уйлый. Башта әнисе каршы була, ләкин аннары ризалаша. Онкология белән авыртучы балаларга парик ясый торган компанияга Арлананың 40 см чәчен җибәргәннәр. Кызның әлеге акциясына София Журнова да кушыла. Нәрсә дисең? Афәрин кызлар. Приятно, когда делаешь добро, а не зло человеку. Пожелаю здоровья, счастья, пусть у них все будет, пусть у них все мечты сбываются. Компьютер артына бары тик тиешле вакыт белән Кытайда яңатыр шикләүләр керткәннәр. Аның нигезендә 18 яшы тулмаган балалар компьютер уеннарын атнага нибары 3 сәгать кенә уйный алачак. Анысы да кич белән 7-дән 8-гә кадәр. Әлеге шикләүләр бөтен төр гаджетларга һәм уен платформаларына да кагыла. Минемчә, бу бик дөрес карар. Безгә дә күршеләрдән үрнәк алырга кирәк. Согласно новой главе о защите кибербезопасности, разработчики игр и стриминговые сервисы должны нести ответственность за соблюдение правил, ограничивать время, которое молодые люди проводят онлайн, и проверять их на личность. Бу атнага җыйган кызыклы яңалыклар менә шулар иде. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Безнең социаль җилтәрләрдәге аккаунтларыбызга кушылыгыз, кызыклы яңалыклар нәкъ шунда. Укытучы һәм укучы бергә үсә. Бу сүзләрне Кытай фәлсәфәчесе Конфуция әйткән. Белем бирү процессында барлык катнашучылар үсешен бик төгәл сурәтли. Тормышыгызда да бик укытучыларыгыз, рәхмәтле укучыларыгыз булсын. Сау булыгыз.